Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда мен Румил Карамиев. Әхәзір иқтибарыңызға бүгінгі программаның төп темалары. Легенда бойынша развитие үсіш сәнәгать паркында зур шартлау болды. Құтқарушылар өзінің ішін ничек башқарды, Гүзәл Шихапова күзәтті. Артымнан шулай әйләндем генә, гүп иттереп барып төштем алай. Бала ингенүенә карамастан да оешма котасын төзәтергә ашыкмый. 6 июньдә Александр Сергеевич Пушкинның туган көне. Бүген Җиңү паркында бик шагыйрьгә багышланган балалар иҗаты фестивале узды. Анда Айгөл Юнусова да булып кайтты. Мотор хәрәкәтләр гырурсын, йөзләрдә елмаю. Сабан туй гүзәл бәйгесенең соңгы репетициясеннән безнең репортаж. Шолыда 6 яшьлек малай 3 метрлы чокырга төшеп китә, үтеп баручылар аны көчкә өстерәп чыгара. Аягы җәрәхәтләнгән малайны тиз арада ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озаталар. 27-14 йорты янында 2 атна дәвамында төзекләндерү эшләре бара. Ремонт бара торган җирдә бары тик кызыл сары сетка белән генә уратып алганнар. Вакыйга урыннан безнең хәбәрчебез дәвам итә. Скорый помощьта там записано, все записано. 6 яшьлек Никита әбисе белән урамда йөргәндә 3 метрлы чокырга төшеп китә. Әби кеше оныгының егылганын күргәч ярдәм чакыра. Үтеп баручы яшь егет малайга чокырдан чыгырга булыша. Артымнан шулай әйләндем генә, гүп иттереп барып төштем алай. Хәзер шуннан бирле аяк авырта, йөри алмый. Скорый помощь вызывали. Бер яшь кенә малай егет килә иде, менә шуннан йөгереп килеп, малайны достал. Менә шуннан дан шушы угылда не. 31 майда. Күңелсез вакыйга 31 майда була. Табиблар малайның аягы җәрәхәтләнгән ди. Гаилә судка бирергә җыенмаса да башка балалар өчен борчыла. Бу чокырны тиз генә төзәтергә җыенмыйлар. Ул электр челтәрләре оешмасыныкы. Биредә булачак кибет өчен электр чыбыклары уздыралар. Мы уже 10 раз ограждение туда ставили, да? Без бу территорияның 10 тапкыр китләп алдык инде. Балалар үзләре сетканы беркеткән казыкларны алып уйныйлар. Мин мәхәллә буенча алар ташлаган казыкларны җыеп ирдем. Әлеге чокырларны 10-11 яшьлек малайлар үз иткән. Биредә үзләрен окопта кебек хис итәләр. Электр үткәрүче оешма вәкиле телефон аша эшләрне 17 июньгә төгәллибез дип белдерде. Димәк, бу вакыт аралыгында куркынычсызлык чараларын ата-аналарга күрергә туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Шолы ТВ, яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Шолда құтқарушылар отряды оешты. Бұл мақсатларда 35 техника, 40 білгі жәлеп етілді. Кран, экскаваторлар һәм башқа техника түрлі оешмалар есебінде санала. Әмә бір ғадеттен тыш хәл була қалса, оларның төп іші кіші ғұмырларын сақлап қалу. Шолы құтқарушылары мұндай ишракларға әзірме. Бүгін Қазаннан келген білгішлер оларның ішін текшірді. Легенда бойынша развитие үсіш сәнәгать паркына бомба таштадылар. Легенда буенча җир убылу нәтиҗәсендә 300 кеше җимерекләр астында калды. Бу очракта иң мөһиме кеше гомерен саклап калу. Шуңа күрә құтқаручылар арасында медицина персоналы булдыру мөһим. Гадәттән тыш хәл була калса, бригада оешкан инде. Задача заключается... Без тиз арада хәлакәт урынына килеп җитәргә тиеш, зыян күрүчеләрне эзләп табып, аларга ярдәм күрсәтергә, соңрак дәвалау учреждениеларына озатырга тиеш. Құтқарушылар арасында үзара элемтә булдыруда кирәк. Моның өчен элемтәчеләр бригадасы бар. Шәһәрнең төрле ноктасында нинди генә очрак булса да, элемтә һәр вакыт булачак дип ышандыра белгечләр. У нас необходимое оборудование, соответственно, выдано. Безгә тиешле җиһазлар бирелде, без аларны кулланабыз. Алар менә бу махсус кыр телефон аппаратлары. Мондый құтқаручылар командасы тыныч вакытта гадәттән тыш хәлләрдә эшләр өчен дә кирәк. Отряд булдыру турындагы карарны Россиянең министрлар кабинеты чыгарды. Татарстанда мондый отрядлар инде 10 елга якын эшли. Төп бригадалар Чаллы, Буа, Казан шәһәрләрендә урнашкан. Это выполнение определенных аварийно-спасательных работ. Бу бригадалар мисал өчен Адмирал Сәүдә үзәгендә янгын кебек масштаблы гадәттән тыш хәлләрдә эшләү өчен кирәк. Белгечләр құтқаручыларның эшенә 4 билгесе куйды, чөнки чыннан да шартлау була калса, техника вакыйга урынына соңга калып килеп җитәр иде. Озатып баручы юхри инспекторлары юк иде. Гомумән алганда Чаллыда оешкан құтқаручылар отряды үз вазифаларын җиренә җиткереп үтәде дигән фикергә килделәр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Шолы ТВ, яңалыклар.
Энергетик бақшашылық шirkәте хужаларының ғызырларын нихаят ишеттілер. Кама һәм Аққыш көлі арасындағы дамбаны 2016 елда түзіклендірешеклер. Шалда ғадеттен тышқаллар бойынша комиссия шундай фикірге келді узған антнада біз берде су басқан бақшашылық шirkәтлерін көрсеткен едік. Оларының мүлкетлеріне, йортларына оңышына зор зиян келді. В этом году почему-то неожиданно. Быйыл су көтмәгәндә күтәрелде, булай булыр дип беркем дә көтмәгән иде. Өйләрнең мунчаларны су басты, утыртылган уңыш су астында калды. У меня 6 кусок смороды плавают, утонули. Картошка, капуста, куры, облепиха. Все. Вот так на лодке спасаем. Быйыл дамыны капиталь түзіклендіруге оқша юк проект ішлеріне төлер үшін инвестор ізлерге керек. Шуңа көре бақшашыларға ким дегенде тоғын бір су басуны кешірге туры келешек. Дамыны келесі елда федераль бюджет хисабына түзіклендірешеклер. Оннары жауаплы ишманында белгілешеклер. Үлкен ештегі шақардашыбыз өзінің пенсиясын ала алмай интіге айтуынша оның бірден бір ұлы әлігі пенсияны өзләштірі. Бұл хақта ол біздің қойнар әлемтеге қабар еткен еді. Біздің ижат түркімі пенсия фонда білгішлері білен әлемтеге кіріп оңа ердем етерге алынды. Пенсия фондының клиентлар белән эшләү хезмәте Хәнифә Хәмәдишина фатирына килде. Пенсионер авырлык белән йөри. Пенсиясы күчерелә торган банк картасын таптым ди, ул тик кодын хәтерләми. Якындагы банкка барырга хәле юк. Сейчас мы приняли у вас заявление, написали о доставке пенсии на дом. Со следующего месяца пенсия будет доставляться вам почтальоном 8 числа. Хорошо. Пенсия фонды хезмәткәрләре урын өстендә ятучы сәламәтлекләре шикле пенсионерларга фатирга шул рәвешле үзләре чыга. Со следующего месяца. Һәр айның 8 числосында Хәнифә апага пенсияны өйгә китерәчәкләр, рәсмиләштерү процедурасы нибары берничә минутны алды. Теләге булган һәрбер пенсионер пенсиясын өйгә китереп бирүләрен таләп итәргә хукуклы. Моның өчен 30-42-42 телефон номерына шылтыратып заявка калдырырга кирәк. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүгін Россия күләмендә экологлар көнен бәйрәм ителәр. Бу уңайдан президент белән бергә республика күләм хәрәкәт активистлары ГЭС бистәсендәге мәнәкәс яр буена җыелды. Юл итәргә түгел, бирдәге мәйданны тәртипкә китерү өчен. Гадәттә, яшь парлар бергә туй көнендә басмага йозак өлергә киләләр. Соңгы елларда әлеге территорияны төзекләндерү эшләре алып барыла. Велосипед юллары һәм шулай ук җәяүләр өчен уңайлыклар тудырылды. Бүген бергә 200-гә якын яшьләр җыелды. Алар шәһәрнең төрле югары һәм һөнәри белем бирү учрежденияларыннан. Студентлар киң масштаблы экологик марафонны Татарстанда чиста булачак дип атады. Он проходит вообще по всей абсолютно республике. Бу акция бөтен республика буенча уза. Бүген Татарстандагы күп кенә парк һәм скверларда җыештыру эшләре алып барыла. Бу акциядә шәһәрдәге экологик хәлгә битараф булмаган яшьләр катнаша. Марафон ярдәмендә без яшьләрне берләшергә чакырабыз. Быйыл республикада парламентаризм уйышуга 25 ел тула. Бу уңайдан 30 майда барлык чакырылыш депутатлары белән тантаналы утырыш узды. Рөстәм Миңнеханов нәкъ ширек гасыр элек булган вакыйга республика үсешенә зур йогынты ясады дип ассызыклады. Ул республиканы чит илләрдә дә беләләр, икътисади үсеш темплары сәяси тотырлыкны, тарихи мирасыбызга карашыбызны һәм кунакчыл булуыбызны югары бәялиләр дип белдерде. 1990 елның мартында беренче тапкыр депутатларны халык тарафыннан сойлый баштылар. 30 августта суверен кабул ителә. 25 ел эчендә республика зур эшләр башкарылды инде. Казалось бы, четверть века. Срок небольшой по сравнению с тысячелетней летописью нашего Отечества. Однако его начало совпало с проведением масштабных социально-политических преобразований и экономических реформ. Главной особенностью государственного строительства республики последние четверть века стало единство действий всех уровней и ветвей власти. Такая консолидация позволила республике избежать многих проблем. В Татарстане сложился конструктивный диалог законодательной и исполнительной власти. Бүген Татарстан күп кенә рейтинглар буенча беренче урында. Моны Россия президенты Владимир Путин да хуплый. Ул биредә республика лидерының өлеше зур ди. Заманча икътисади шартлар, сәяси тотыркылык, халыкның тормышын яхшыру булар 21 гасырда Татарстанны сурәтләүче төп сыйфатлар. Без хәзер кыска гына реклама чыгарылышына бүленәбез. Бездән аерылмагыз, безнең белән бергә калыгыз.
6 июньдә Александр Сергеевич Пушкинның туган көне. Бүген Җиңү паркында бик шагыйрьгә багышланган балалар иҗаты фестивале узды. Анда Айгөл Юнусова да булып кайтты. Мотор хәрәкәтләр гырурсын, йөзләрдә елмаю. Сабан туе гүзәле бәйгесенең соңгы репетициясеннән безнең репортаж. Это наше клевое лето. Болеем за наших. Делимся впечатлениями. И болтаем до полуночи. Летай! Цифровое телевидение, интернет и домашний телефон всего за 250 рублей в месяц. Подробности 843-7 двоек. Декоративный камень и жидкие обои, полиуретановая лепнина и 3D-панели, фальшбалки под дерево и декоративная штукатурка. Огромный ассортимент, доставка до объекта. Салон «Арт-Декор», Орловский базар, 2-й этаж. Компания «Ихласстрой» осуществляет полный цикл строительства загородного дома из арболита собственного производства. Уникальный стройматериал, обладающий теплом дерева и прочностью бетона, без торговых наценок с сезонными скидками. Компания «Ихласстрой». Звоните 36 63 44. Камуфлированная одежда и обувь для охоты, рыбалки, работы и туризма. Большой выбор моделей и расцветок, широкий размерный ряд, армейская атрибутика, флаги родов войск и государств, сувенирная продукция и товары для туризма. Магазин «Камуфляж». Рынок Алан, цокольный этаж, павильон 41. Күңел радиосы Тукай районы Сабан туена чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йылдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Хөрмәтле шәһәрдәшләр һәм шәһәребез кунаклары, сезне 10 июнь 19 сәгатьтә Сара Садыйкова исемендәге концертлар залына Сабан туе гүзәле 2015 бәйгесе финалы карарга чакырабыз. Ярышчылы шәһәрнең иң гүзәл кызын сайлаячакбыз. Килегез, үкенмәссез. Сіз Чалы ТВ телеканалында яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Иртәгә 6 июньдә дөнья күләмендә рус теле көне. Бу көнне бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкинның тууына 216 ел тула. Пушкинны бүген чаллылар да искә алды. Җиңү паркында Айда Пушкин дип исемләнгән иҗади фестиваль оештырылды. Балалар бакчаларына йөрүче нәниләр, мәктәп укучылары сәхнәдән әкиятләр, шигырьләр сөйләде. Тулырак безнең алдагы сюжетта. Бийик рус шагыйре Чәчмә әсәрләр авторы иҗаты кечкенә шәһәрдәшләр башкаруында. Александр Сергеевич Пушкинның әсәрләре геройлары Җиңү паркының кече сәхнәсендә очрашты. Биредә алтын чикләүләр кимерүче Тиен, Гусар, Солтан Патша, хәтта Татьяна һәм Онегин да бар. Пушкинның миңа бик таусы шигырьне Туча, Зимний вечер. Мин у Лукоморья дуб зеленыйны шигырьне сайладым. Русчада, татарчада шигырьләрне ятларга яратам. Фестивальдә шулай ук кул эшләре, рәсемнәр күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. Әлеге шәһәр күләм иҗади чараның дәрәҗәсе елдан-ел арта. Күптән түгел анда өлкәннәр генә катнашкан булса, хәзер ул кечкенә шәһәрдәшләр игътибарын да җәлеп итә. Участники были пожилого возраста. Катнашучы балалар саны бик аз иде. Хәзер исә фестиваль елдан-ел таныла. Сәхнәдә бөек Пушкин шигырьләрен укучы нәниләрне күрү сөендерә, яшь буынга карап горурлык хисләре кичерәсең. Фестивальдә нәниләрдән тыш урта һәм өлкән буын вәкилләре дә катнашты. Яшь аерымлыкларына карап жюри әгъзалары аларга бәя бирде. Айгөл Юнусова, Илнар Харисов, Чалы ТВ, яңалыклар. Кечкенә Кристина ярдәмгә мохтаҗ. Кызга 2 яшьтә җидай, кыз ДЦП һәм спастик диплегия белән авыра. Ул атламый, үрмәләми, аркасы белән таянып кына утыра. Куллары авыр хәрәкәтләнә. Кызны дәвалау өчен Казандагы беренче адым медицина үзәгенә чакырганнар.
Давалау курсы бейесі 250 мың. Кристинаның әтиянесі шәкірдәшлерден ердем сұрай. Тұрмыш симфониясы хайрия проекты волонтерлары 6 июнде Алан, Толпар базарларында күндізгі сағат 12-ден 3-ге қадар, 105 универсамда кешкі сағат 4-ден 7-ге қадар, 7 июнде кешкі сағат 4-ден 7-ге қадар Ситимол сауда өзегінде мәдди ердем жиячақ. Собан тойы гүзелі бейгісінің финалы яқынаша. Тизден әліге исімге лойық болушы тұташ исімі де білгелі болашақ. Мегінің сойлап олы турларын 35 қыз өткен болса, финалына бора 8-гіне барып жете алды. Қазір финалистлар әзірлік ішлерін алып баралар. Жыр бию номерларын қабатылар, өзлерін сәхнеде тұтарға үйренелер. Репетицияларының бірсінде біздің хабаршыбыз Ойгүл Юнусовна болып қайтты. Мотор хәрәкәтләр гырырсын йөзләрендә елмаю Сабан тойы гүзәле исеме өчен көрәшүче кызлар чыгышларын кабатлый. Көн саен 5 сәгатькә якын педагоглар белән эшлиләр. Мондай репетицияләр инде 2 ай дәвамында үтә. Бәйге бик кызык, чөнки без модельчә йөрүне өйрәндек, җырларга өйрәндек, биергә өйрәндек. Яңа дуслар таптым мин, яңа кешеләр белән таныштым. Бу бәйгене мин бер җаны караган идем. Миңа бик ошады кызлар, ничек мотор иттереп сөйлиләр, бийләр. Аларның театрализация куйганнары бик ошады. Шуның өчен быел да катнашырга уйладым. Күптән катнашасы килә иде Сабан туй гүзәлендә, әмма бик вакыт та җитми иде, элегрәк уку да бар иде, шуңа катнашырга. Бу бәйгедә катнашканда бик каушыйм, чөнки бу шәһәр бәйгесе, күп кеше карый телевизордан да, безнең финал көненә дә бик күп кеше киләчәк. Бәйгедә катнашучы кызлар белән вокал, хореография, сәхнә сөйләме белгечләре, режиссерлар эшли. Финалда бары тик 8 кыз көч сынаша, көндәшлек үскәннән үсә бара. 10 июньдә зур сәхнәләштерелгән тамаша күрсәтер өчен әзерлек эшләре алып барабыз. Ул бөек җиңүнең 70 еллыгына багышланачак. Кызларның һәрберсе җиңүгә лаек. 2015 ел Сабан тойы гүзәле инде берничә көннән ачыкланачак. Бәйгенең финалы Сара Садыкова исемендәге концертлар залында уза. Кызларга уңышлар теләп калабыз. Ойгөл Юнусова, Роза Киров, Чаллы ТВ яңалыклар. Иртәгә республика буенча авыл сабантыйлары узачак. Тукай районының Үзәк Сабан тойы Кызыл Байрак авылында үткәреләчәк. Бердә кунакларны зур тамаша, кызыклы бәйгеләр, концертлар көтә. Бәйрәмдә күңел радиосы алып баручыларын да күреп булачак. Алар уеннарда катнашучылар өчен кыйммәтле бүләкләр дә әзерләде. Майданда уеннар булачак, һәм аннан тыш инде без Күңел радиосының Шүлмәк вату уенында катнашкан җиңүчеләрне бүләкләячәкбез. Шулай ук инде безнең танылган артистларыбыз, ул да булса Әлфинә Әзгамова һәм Казан кунагы Рамил Миндияр булачак. Хөрмәтле тамашачылар, димәк, иртәгә һәм берсе көнгә авыл һәм районнарда Сабан туйлары, һәммәгез дә рәхәтләнеп авылларыгызга кайтып, ял итеп, көч туплап килегез. Дүшәмбе көнне нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.